Бүгенге хыялың шитлектән качарга. Биштәр дә әзер бу көткән сәфәргә, тик сине үгетләп йөрәгең уфтана. Ә бүген әзерме сәяхәт итәргә? Меңләгән сорауны калдырык өеңдә. Әйдәме, әйтмибез бу хакта беркемгә. Әллә кем эзләмәс, ай юлда очрар, ул каршы сүз әйтмәс, бу юләр гамәлгә. Әйдә соң бер кашык, хыялың шын булыр. Бер генә яшибез. Артыгын бизәнмә, карышма, киңәшем синеке уйлама. Без бүген китәбез, ә түгел иртәгә. Мин әзер, ә сине үгетләр йолдызлар. Бары тик кузгалыйк әлегә. Мин беләм, куркыныч, бу тәүге сәфәрең. Курыкма, бир кулың, киттекме галәмгә.